Саф татарча, мөгаллимнәрчә сөйләм, бәрхет тавыш, Атлантида кешеләрнеке сыман затлы гәүдә, җитди йөз, киң учлар, гадәттән тыш озын бармаклар. Әнә шулай итеп сурәтләп бирә Ифрат Хисамовны күренекле композитор Марс Макаров. Ифрат Хисамов 1930 елның 14 ноябрендә Азнакай районы Сорлы авылында туган. Сугыш елларының ачысын татып үссә дә, Ифрат аганың җырларында ул елларның авырлыклары һич кенә дә сизелми. Киресенчә, һәрберсе оптимистик рух белән суарылган. Аның колакка тиз кирип, күңелгә тиз сеңә торган гади генә сүзләргә корылган үзенчәлекле мелодикасының профессионал композиторлар әсәре дәрәҗәсендә булуын вакыт хөкемдар үзе испат итте. Ифрат Хисамовның ярты гасырдан артык элек язылган җырлары әле дә профессионал җырчыларыбызның репертуарында. Безнең бит композиторлар алар прияда белән туып килгәннәр. Алар берәмдек товар дип әйтергә була. Менә ул чорда ул тәрбия үскән елларда менә композитор буларак барлыкка килгәндә дип әйтәм инде. Фасил Әхмәтов, Мирсәет Яруллин, Еникеев һәм Ифрат Хисамов дип әйтәсем килә. Менә Ифрат абый тегеләр ишесе профессионал булып калдылар. Ифрат абый ни өчендер менә шул хәвәскәр булып калды. Чөнки 3нче курстан консерваториядан ни өчендер китә ул. Ни өчендер андан инде конфликт килеп чыга инде. Бәлки Җиханов белән конфликт килеп чыккандыр, бәлки, беләсезме, ул вакытта шул кадәр безнең союз көчле еллар 30лап композитор, профессионал композитор эшләп килә. Алар елдан ел симфониялар, зур әсәрләр язалар. Алар консерваторияның нинди уровеньда икәнен беләбез ул вакытта. Шуңа күрә композиторга булырга омтылучылар бик күп булды. Менә мин әле үзем дә хәтерлим, минем елларда да шулай. Хәзерге заманда улай бер бетте. Хәзер ирләр бик композиторлыкка бармыйлар. Композитор Марс Макаров истәлегеннән. Бер вакыт без Нәсих Вилданов белән 2нче кат баскычыннан төшеп килгәндә, Ифрат абый туктады да куанычлы елмаю белән: "Егетләр, уемда әле генә бер яңа җыр кисәген әмәлләдем. Озак газаплады ул мине, әмма ярып чыктым. Кая, баян табыгыз әле, көем башымнан киткәнче сезгә җырлап күрсәтим" ди. Нинди җыр ул дибез? Бәрәңге дип атала ди ул. Менә шулай йомры гәүдәле, йодрык кадәрле, их тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге дигән җыр туа. Вак-вак итеп турап яшь киленнәр, табаларда сине бәйтән. Кайнар шул паша бишәнерләр, тәннәренә җылы йөгертә. Йодрык кадәрле, йомрак гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрык кадәрле, йомрак гәүдәле, Халкыбызның күренекле музыканты Исмәгыйль Мусинның изге эшен дәвам итеп, Ифрат Хисамов Курай мәктәбенә нигез салучы булды. Аның үз кулы белән ясаган меңнән артык курае кайда гына таралмады икән. Ул курайлар халыкның үз йөрәгеннән чыккан моңны үз йөрәгенә илтеп җиткерәләр. Һәр курайның бер башына тәртип санын яза торган була Ифрат ага. Ул курайны ясап тарату белән генә шикләнми, яшьләрне анда уйнарга да өйрәтә. Ифрат Хисамов республикабыз үзешчән сәнгатен үстерүгә үзенең шәхси өлешен керткән шәхес. Октаныш, Сарман районы җыр һәм бию ансамбльләре,
Сарман районы академик хоры, Әгерҗи районы Салагыш, Минзәлә районы Хуҗамәт авылы җыр һәм бию ансамбльләре оештыруда игелекле хезмәт башкара. Күлмәгеңне киесең, назлы җилгә башың иясең. Син ромашка минем күңелдә, юаныч һәм шатлык бирәсең. Бер ай көйшәве дөртә, бишәгеңдә шикелле, лә-лә-лә, йөрәгемдә утлар яна, ярату икелле. Ифрат Хисамов 1957 елда почет билгесе ордена, 1984 елда курайлар ясаган өчен ВДНХның бронза медале белән бүләкләнә. Шунысы куанычлы. Ифрат ага Хисамовның җырларын хәзерге буында бик яратып башкара. Ул халкына мәңге үлмәс җыр җәүһәрләрен калдырды.